Мында пандемияга кадар 100 кеше кабул ите алсалар, хәзер мәйданнарын киңәйткәннәр 130 кеше сыям. Санитар таләпләр шундый. Казандагы рестораннарның менә монысында мисал өчен эш зал эшли. Әмма хәзер көндезге вакыт булганга күрә кунаклар берничә өстәлдә генә утыра. Әмма кичләрен биредә шыгрым тулы булады ресторан хезмәткәрләре. Былай гына килүчеләргә урын булмаска да мөмкин. Алдан бронь белән эшли башлаганнар. Бәйрәмдә килүчеләр саны бермә-бер арткан. Каникуллар вакытында бизнеска ярдәм йөзеннән эш сәгатен бергә озайту күбрәк кешене кабул итәргә мөмкинлек биргән. 1 час работы кажется, Бер сәгать эш бик зур вакыт түгел кебек, әмма шул бер сәгать тә хәлебезне уңай якка үзгәртте. Элек 11-гә кадәр генә эшли идек, хәзер 12-гә. Димәк, кичке 9-да килүчеләр ашыкмыйча ял итә ала. Нәтиҗәдә уртача чек суммасы да арта. Яңа ел ялларында хәтта хезмәткәрләр санын арттырырга яңа төрле акцияләр уйлап табырга туры килгән. Икенче кафега күчәбез. Монда яңа ел төнендә иртәнге 3-кә кадәр эшләгәннәр. Өстәлләрне берничә ай алдан броньлап куючылар да булган. Ул вакытта әле хезмәткәрләр ничек эшләячәген дә белми. Гостей было, да, много. Кунаклар күп иде, әмма яңа ел төнендә 3-тә аларны урамга чыгарып җибәрү кызганыч булды. Кайда барырга белми торалар. Каникуллардагы ярдәм чаралары аша өстәмә акча эшли алмасак та, эшебезне дәвам итү мөмкинлеге булды. Добрый день. Меня зовут Ольга. Чем могу помочь? Кунакханәләрдә шундый фикердә. Быел туристлар төркемләп килми, нигездә аларны аерым-аерым урнаштыралар. Яңа ел бәйрәмнәрендә бүлмәләрне тутыру өчен махсус тәкъдимнәр ясала. В основном пошел наплыв после закрытия Петербурга. Кунакханәгә урнашырга теләүчеләр Санкт-Петербург ябылганнан соң күбәйде. Шуның хисабына 100% эшли алдык. Машина кую урыны түләүсез булу, шәһәрдә туклану урыннары төнгә кадәр эшләүдә үз өлешен керткәндер дип уйлыйм. Бронь белән проблема булмады. Иртәрәк быел планлаштырдык. Бәйрәм башларында уже уйладык инде Казанга барабыз дип. Татарстанда 3700 кафе, ресторан, ашханә бар. Яңа ел бәйрәмнәрендә шуларның 90% эшләде дип белгечләр. Мәскәү белән Санкт-Петербург ябылган вакытта республика хөкүмәтенең бизнеска ярдәм итүе дә үз ролен уйный. От имени нашей отрасли индустрии гостеприимства Безнең тармак кунакларны кабул итү индустриясе исеменнән республика һәм шәһәр җитәкчелегенә рәхмәт әйтәсем килә. Туристлар күп килә, Роспотребнадзор таләпләрен үтәп, барысын да күңелен күрергә тырышабыз. Әлеге каникулда эшләгән акчалар коммуналь түләүне капларга һәм хезмәт хакы өчен җитәчәк диләр. Алда ничек булыр? Эшмәкәрлекне нәрсә көтә? Моны эпидемиологик хәл генә билгеләячәк. Рания Абдрахманова, Алмаз Зыяддинов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.